Hayırlı kez kadir dostlar, vakit kulasan yazmışlar sılbırı. Hem bizim bugün stüdyala Zur Bayram Ulu Tantana, Baskırstan'dan halık artistkahı, kurnikli, zavuklı, populyar, hılı, siber, birden bir kabatlanmaz bizim büyük hazınahı Zülfiye İdris Kudaşıvanın televizyonu benefisi. Onun şu tıklım matur layıklı dereceli übiliye hem stüdyala elbette onun en yaratkan, en hürmetli kişileri. Hayırlı kez Zülfiye Hanım. Hayırlı kez. Bana taptırdığın yola şunday, niyesin tap oşu kurkem matur kişiler bugün hedin köngül yanında. Elbette olar bizim en yaratkan şahıslar, sanatı bizim altın göhürleri. Ama lakin hedin taraftan dağıla bilsinler dereceli yanırar. Eylegiz. Allah'a şükür, men şu katlim şatman. En birinci sizge rahmet sakırgan için. Amında men yedim en yaratkan, en menen elikten kelgen dostlarımdı. Menen erim Rustam Radikovich Kudaşev. Muzikant, kompozitor, aranжировка, konsertmeister hem hedin. Menen da repetitor ol buldu. Meni bilen gel bütün beyulerge katnaştı betinde. Bütün beyulerden aranжировщик, muzikant. Бұл менің игізячкатым. Біз шайт хүләшәбі менің игідәгім Зульфия Закирова, Элек Ахмадулинайны біз бірге эшлей башлағайнық 75-ші елда. Bizna Нуриевна Магазова бізді бірге табып, бірге игідәк тіп қойды. Бұл яқта олтыралар Гүлнас Вакиловна. Мен оны біләмін, ол бұғула оқыған сақта бір вақыт мен филармонияла концерт барайны, отчетный концерт бұғуынан. Бір вақыт қарағам, бек қылу қызықай солировать залдан перерывтай өріп кетті. Мен оны тұтып алдым да, келелі көрі, филармонияла бейірге тейішін тіп айтамы бітеді. Шайтып тұтып алдым да, ол ашығып, әлі қайдадыр іш бойынса өгірі. Рахмет мені сақырғайнылартып өгірді. Ада концерттан хоң Екатерина Николаевна сықтыла, айта, мұна мен әдір пенсия кетем, қалдырам, өдімден мұна помощницам тіп Гүлнас. Бөтәнді өйлі бітірмәгет. Вот. Назифушечка, Назифа. Ол Назифа біздің яш сақтан келем. Мен келгенде ол уже ішлейін ол бақытта. Назифаны мен яраттам. Хаманда мұна бірге, біздің жолы бұд, мұна гүл, мұна шайтып бара бірге. Аллаға шүкір. Қазір легендалар бригадаға болып, бірге ішлеп жүреймін. Biraz yoğalıp kaldım. İstegende бұл Zülfiye mi? Elle birey galip utanıdım iken. Niyesin şunday kırıka özgeriş? Бұл Sınavda Kudaşeva mı? Elle Amerikan birey şunday beyvisi hem aktrisi hem. Niyesin şunday imiş kim özgertti?
Рустам Радикович. Рустам мені өзгертті. Келтіге сәсті бойайым, айына 3 мәртәбә қараға, бір тәлі келіп сыға бетінде сәс. Бір вақыт ұлтырдым да Рустамға айтам. Рустам, попри мне голову, деген ол дүр етіп қалды, все, крыша поехала, ты. Я говорю, Рустам, yok, все нормально. Бір өскен жүрінім да, қайсы тұттым да, әйді Рустам. А как ты? Я говорю, ну вот так, не так да, что это сәсті. Потом ол мені өзінің машинка білен бес қырдыла, өзі қарай, шайтып қарай. Потом говорит, а давай под 0. Я говорю, давай. И еще нығырақ қырып қойды. Ел болманы машы толымдар, халық яратқан, тамашы қабыл өткен, Зүлфия Құдашеваны шул тіклем қара ғыры толымдары. Ел болманы ма? Жоқ, ел болманы, мен оға әзіренім. А вы не испугались? Вы ее приняли такой? Я с удовольствием. Мы хохотали, радовались за нее. Белляхи. Бен хахатат итмәнек әлбиттә. Зөлфияны беренче тапкыр монда имиджда күргәс мәйтәм. Әншәпин күптән ул айтып сәсеңде алдырманың. Чөнки ага килешә. Килешә шул. Килешә, ул икенче Зөлфия түгел, ул менә шулай булырга Яңа тормыш, яңа һулыш. Яңа тормыш, яңа булыш хәзер ул Яңару. яңару Дип оңа без Без ихлас күңелдән кабул иттек һәм Үзе нисек тоягыз хәзер? Мега комфортно, рәхәт. Она красивая, такая же, естественная, натуральная. Яңа образ, яңа бейүләр тимәк талап ителә һәм буласак. С детства, ну, со старших классов всегда мне нравились круглолицые, как я, луноокая девушка, понимаете, называл. Я их, Луналикая. Луналикая, да. И вот такие девушки мне уже со школы нравились. И вот Зульфия мне как раз понравилась, и я привык к ее к лицу круглому, и с пробором, и с темными волосами. Менің хәтерімдә Роза Пасахаудиның интервьюһы Зөлфия Құдашеваны мен алып келдім бейуге. Мен оны бейу сеттім те. Бұна бұл мөрізді несек бараққа келдіңіз дегенде, біздің үшін Роза Пасахаудиның композитор, Халлоу, Талапсан ханым, мұң ияһы, һәм ол да бейусі болған екен. Бұна сақ қына шул тұрақлап көтегелі. Рус Хайдарна ол Гаскаровский ансамбльда бейбірген ол. Азақ кеуға сыққас, Венер ағайды Сибайға главврачты бейбергендер де. И Рус Хайдарна бүтін 40 летта хәзір филармонияла руководитель балалардың бейу кружогын апарған еді. И шунда меңа көп үйлегені бар енді. Елкаға әсейім апардыла, меңа бір 5 яш болған мекан енді апардыла. Мен үйлерге не бейді білмейм, ерді білмейм, шығырда білмейм, русала аңламайыным. Әсейім апардыла, онда елкала тұраларына тәтейлер түрлі, онда баласағалар сығыш яхайларда мен тігі бубентіп нетімді кәрәк мен етіп. Әсейін барып әйткәнді Рус Хайдарның ғыды yok. Бейігіні бірнемеш. Тартып сығардыла, мені артынан бейіп ташланым да, адақ ол әйтті енді. Ижбеке бейірге алып кел қыдыңды. Ені шай бейі башланым. Ол мені үрәті башланым бейірге. Шу қатлым қыдық ені ол. Біз оны яратайыны, қорқайыны, ол шу қатлым не.
талапсан шундай теге вис өретейін. Ни өсөн этек мына балерина булырга, бер хореография училищене, бер Ленинградка, Москвага, Пермьга ибәргә дигән бер уй булманым, Рус Хайдар үзе бит шундай шәп биюс булган битендә. Юк, ул булды. Тәкъдим әйтмәнләрме? Юк, ул булды. Мен оны оныттым. Боттар озын, бир өнәдек кенә. Ул беләгез нисек булды? Ул ысынлап килделәр нидән Ленинградтан теге Ага. ул вакытта Ваганово исемендәге академия. балаларды без каранылар. Он танцевальныйда. Мин үткән бер Ләлә дигән кызыкай үткән. Ике Зөлфияны мин иң беренче тапкыр күрдем. Миңа 13 яшь булганда, алар Темәстә, мин Темәс авылы кызы, Темәстә беренче тапкыр ошо игдәкте бейнеләр. Аларга 19 яшь булган микән? 19мы, ну, шулай, 19-17 яшь булган. Бу инде стара булды, инде байрам булды, инде Ул концерт. бернинди дә байрам түгел, алар бригада менән концерт менән килделәр. Ә минең минең әсәем менән өләсәйләрем, безнең клуб работниктары, мин бер сараныла калдырмай торгайным. Сәхнәнең артынан булһа, алдынан булһа, мейс артынан булһа, анда мейсле клуб ине. Шул концертларда карап бара торгайным. Биюселәр килһә инде юттыгып карай торгайным. Рәшид апай туйсыннанла. Бу икесе нәзик, матур, бер-беренә охшап торалар. Ике кызыкай игдәктәрде бийләр. Но нишләптер мин күбрәк караным Зөлфиягә. Күбрәк караным. Тартын булгандыр инде. Сынлап та бидан менән яшьсактан охшагайнык. Әсәйләребез, ике әсәйбез инде. Аның әсәһе, минең әсәем, безнең кызларыбыз дип, Зөлфияны минең әсәем, минең кызым дип, Ишбикәйне мине үзең кызым дип, шайтып без гомер иттек. Мен аны беренче сәхнәлә күрдем. Хазина Нуриевна менән Магазова. Элек шөгыльләнә торганылар бит инде сәхнәлә. Теге безнең филармония залы икенче ердә бит инде. Шунда станоклар куелган бит инде, шунда шөгыльләнгән. Репетиция вакытында мин күреп, шак катып прямо инде шундый охшанылар. Һез икегез дә анда шөгыльләнә инегез. Ой, мен әйтәм, безнең филармонияга яшьтәр килә дип инде менә шул тиклем шатланып, яшь биюселәр тагыла, ну ансамбль бар, улар бит инде ансамбль үзләре башка. Безнең филармония бригадаларында биюселәр һәр вакыт ул заманда ла yetişмәй торганылар бит инде. В это время нас Рамазан Агай сразу взял, да, с удовольствием. Свою группу, он прямо это сразу увидел в нас, что мы ему нужны. Зөлфия килгәне майда, мин августта. И вот августта мине эшкә алгайнылар. Хәзер унда Кульбарисов ине, Шамил Зуфарович худрук. Шеп композитор. Теге кастинг дип әйтәбез бит инде хәзер новоявленный теге термин. И шунда без бер 5 кызыкайды каранлар да мине алдылар. Эстрадага дип азак булһа, урын булһа ансамбльгә. И Шамил Зуфарович әйтте инде, кызыкай монда бар ди. Ул
Хин ақшыған, вот ол, кстати, оның идеяны, ол говорит, близнецами будете, то почему-то ол шулай айтты. Хизна Нуриевна хедга каракты. Мен бір адна юремен, күтәмен, ишіктен қарайым, хатын қыдылар, вы не Зульфия тем, вы не Хазина Нуриевна тіптір. Я бішем, Көргеніз болмағасында аптырап. Білмейм. Аптырап, түкілдәнім да, индім да, говорю, Шамиль Зуфач, говорю, а где это Зульфия и Хазина Нуриевна? Сколько можно ходить? Я работать хочу. Ох, баймақол Вообще мен айттым да, ол так тіп күлділі, қағазға яздылы, адрес язды, Хазина Нуриевна магазиннан нейна. Мен әр кеттім оның нейна. Шул бейу туған вақытта мен оларды ұсыратып, шул тиклем олар менің көңіліме яқын болдылар. Таланттың туына шахид болған кеше. Шахид Игдектер бүйінің. Әйе, игдектер. Адақ қора қаршы шулай һеҙгә қойылған яшьлек. Шул тиклем оларға мына матур-матур бейеүҙәр, үҙҙәренә шул тиклем килешеп торҙы. Менә улар яшьлекте сәхнәгә алып менделәр менә. Ихлас. Шул тиклем уларға қарап ышанаһың. Улар менән бергә бейеп йөргән күк, менә сәхнәлә йөргән күк, үҙеңде залда ултыраһың, шулай итеп үҙеңде хис итеп. Менә шундай йән өрҙөләр улар беҙҙең филармония сәхнәһенә һәм дә бригадаларға оларды шундай ҙур теләк менән алырға ғына тороусылар күп ине әлбиттә. Мына Зөлфия ханым әйтеп ҡуйҙы, ғәҙәттә битендә ошо яңғыл сольный бейеүгә программа күсләр битендә 20 йыл бейегәс, пенсияға сыҡҡас битендә. Попробуй тип әйтәләр битендә, ырғыталар битендә. Бына йәш ҡыҙҙарға үҙҙәренә айырым бейеү алғандар. Уйлап ҡарағыҙ. Нинди бәхет. Зөлфиянең ныҡышмалылығы, теге вот
тілек, эшләргә тілек. Һәм саялыгы бар. Ярату, саялыгы, бар. сәхнәне, мына оның әлі ошы саялыгы, әлі оның сәхнәне яратуы, бейеуге ғашық болып, мүкиппен китеп, ол аңа әйтіп тұрағыла юк. Зүлфия бейінді бүгін 3 бейеу, бейеумағында 4 бейеу, бейім деп, ол берге әдіргіне тұра. Қәдіргі яштарды сәхнеге сығарып болмай. 2 бейеу бейелер, ой, у меня то болит, это болит, бойырым ауыртат deyip, сықматқа ғына тұралар міне шул тиклем. Әлілі мына ондағы шундай құмар, ондағы шундай дәрт әлілі. Мен мына бригадада, менің бригада бір яштардылы көрәм келмей. Только мына Зүлфияны көрәм. Яшәһен эстрада легендалары. Бұл келіп кірді. Сен Зүлфия Ахмадуллина, мен, мен Зүлфия Арсланова. Бізді енең білән пар етіп қоялар. Мен өшеде отпускадан ғана келіп түштім. Көбәләк Зүлфия мен қошалғаш прям қуандым. И шуннан күтіріп юл біздің өмір екеуләшіп өзгәрді. Шамиль Зуфарович Галия апа исемен фамилиясы. Галия Губайдовна, оның хатыны Бізге бию көді яшілік. Яшілік деген биюді қойды. Шамиль Зуфаровичтың күйі болғайны. Музыка, қайттық туған яққа деп. И матур күлмәкләр тіктілер, итеклер такие, которые как Батфорд ете, до колена. Сәкнәгә чыгабыз, шулай Рамазан ағай белән кеше шопка атып, күзләрен кочырып утыра, уялып. Мында шулай кориларда төшерәләр, чөнки непривычно. Ең бірінші бейусілер, мұна тубық қағаттым күлмәк болды башқұрса. Да, бұл яшілік бейу болғас, башқұрса тіктілерін, ол қысқа ені. Шуға көрі, сәсті ұзын тігі... Мотницалар болғандар, бірінші мотницалар. Біз Яңғылық сенсация. Ол ғафуетіне, ол бет еще ең бірінші әйттілер филармонияла гіл айрым бейусі болды. Бірәм бейлілер қатын қат или ир егет. Амында екі қыз бейгені бүтінне болғандары. Шуға көрі ол как сенсация мағын. Kızlar matır tepkiyle yegid, ama bizim stüdyoda tağla bir yegid var bitale, bana kaytıp gitmeyen upkelep. У нас Рустам Радикович. Қатындарды тоқтатып болмайды. Рустам Радикович Кудашев, айтам битинде шул тиким дәрәҗәле бәфле затлы Кудаштар нәселеннән талант һәйкәккәс һәм һеҙҙең безнең студияга килеүегеҙ әлбиттә безнең канал өстендә ул зур яңылык, зур байрам. Рәхмәт иң тәүҙә шуның өсөн тере Кудашев үҙе ултыра. Һеҙҙе алҡышлайбыҙ, сынап. Молодцы. В филармонию я пришел в 1973 году. До этого я работал, и на заводе работал, и в Доме культуры работал, в Дворце культуры, на танцах играл, работал в ресторане. И Фарида меня поймала, говорит, хватит, мало, говорит, что ты туда-сюда мотаться? Надо, говорит, пора, говорит, тебе уже за дело браться, что-то серьезное. Фарида Кудашева, королева башкирской песни. Это опамин, тетя, то есть моя родная сестра моей самой. Нет, мамы, отца моего. Отца, да. И вот я, значит, пришел в филармонию. А это прославленный коллектив был.
Ферда Кудашева, Бахтигайсин. Инструментальный ансамбль очень крепкий, сильный был. У нас ведущий была Флёр де Вильбао, многие годы работала. Мужские голоса у нас были только, у Ферда Кудашева одна женский голос был, мужские голоса, остальные мужские голоса. Вот из нашего тоже коллектива Райс Вагизов вышел тоже. Мавлид Байганеддинов. Позже с нами работал Фанвали Ахметов. Какие голоса? Да, вот они все в нашей бригаде работали. И, значит, танцоры тоже. У нас не было постоянных танцоров. У нас танцоры выезжали на поездку, ну, на 2 поездки. И как-то один раз с нами выехал Мухаммад Ахай Идрисов. Это очень уважаемый нам человек. Это Легендарный боевик. Патриарх танца. Это он закончил работу в ансамбле народного танца имени Фази Гаскарова. Пенсию там сделал. Не захотел сидеть дома. Опять пришел сюда на эстраду танцевать. Он нам говорил: ребята, я, говорит, в ансамбле сделал одну пенсию, с вами сейчас, говорю, вторую буду делать пенсию. Ну, вот с нами ездил. И как-то вдруг получилось, он заболел. Сильно заболел, его отправили домой в Уфу. И какая-то замена нужна. Ждем, присылают нам 2 девушек. Вот это, молодые, красивые. А мы тоже ребята молодые. Нам интересно с ними. Как начинают задор смеяться, у них щелочки такие остаются. Я смотрю: София, ты меня хоть видишь? Говорю. Ты меня видишь, ветер такой. Вот и совет. И за много еще вот так, за много. И потихоньку это превратилось в симпатию. Гуляли под луной. Там. Потом больше дальше. Потом уже серьезно стало. И уже Бахтемиярович, Фарда Игудовна начали так. Фарда говорит мне, говорит: ты смотри, говорит, малая, или, говорит, серьезно, или девочки мозги не пудрили. Я говорю: ну как, конечно, я говорю, не буду пудрить. И действительно у нас серьезно завязалось, но мне надо было еще в армии идти. Я ведь в армии служил. Ничего себе. И она ждала вас? Она ждала, меня 2 года ждала. До этого я пришел со слезами на глазах, сказал: Фаридапа, я уезжаю в армию, Зульфию оставляю со слезами на глазах. Ул армияга киткәс, бергә бит гастрольдә пока йөрөйнем. Төмен яктардан 1 ай йөрөнөктә, хәзер мен общежитиегә, уларды иң беренче автобус белән килеп туктанык. Именно Пушкинга апарга тешләренә сыгып баралар. Әйдә, чык ди мине. Мин аптырайм, Бахтияга, әйдә, чемоданыңды ал да, уларга инеп киттем. Бер көн йокланым, икенче көн уялам. Ебәрмәйләр общежитие. Шуны 3 көн яшәгәс, сәйс ултыра дигән Фәрдә апай гөрә. Һәд үрәнгәннәр 2 генә яшәргә гөр. Мин кайтайм инде общежитиегә. Киемемне дә алмаштырырга кирәк дим. Бар алмаштыр, 2 ел монда. Юрнисег инде. Минем туганым күз яшьләре белән мине белән һөйләште. Ул әйтте, менә Зөлфия берүзе кала, филармония беләгез бит инде нисек онда. Ул берүзе. Һез бак өйрәнгәнегезме? Юк. Танышып йөргәнегез. Армияда бул. Расскажу. Оны әйттеләр, Фәрдә апа әйтте, монда яшәйин. 2 ел шунда яшәдем. Рустам армиянан кайткан. Рустам армиянан кайтты, ул сразу Фәрдә апа белән эшләй. Мин ансамбльдә йөрим. Хәзер яңа елда каршы алдык та, майга хәтем усраша алмайм. Мин армияны уны көттем, никак. Назифа эш буенча бер көнгә гастрольдә егетләр бис калалар, Бахтиягайлар, Фәрдә, Рустамдар.
коридорда күрәлә, һиңә сәлам Рустамдан. Рустамга тоже сәлам тип каламын. Шайтып, наконец майда очраштык без. И Рустам әйтте, все, ансамбльдан китәһең. Бергә эшләйбез. И ЗАГСка не бирдек. Гариза. Шулай булды. Год Олимпиады Московской Олимпиады сыграли с Зульфией свадьбу. Это было 28 августа. И вот с этого года, в этом году у нас 28 августа отмечаем 41 год официальной совместной жизни. 41 год. Рүстәм Кудашның артынан 7 генә кыз йөрмәгән, 70 кыз йөргән. Әмма кызы караккан. Ну, Ниме елмайга әйтегез? Мен интәүлә Рустамды күргәндә шаккаткайным. Бит Возраст ламаны. такой был. Все, вот хотелось отличаться как-то по-своему. Вот так. Интәүлә мен онан куркайным. Русса гына һөйләшә, кызык киенгән, он Сибайда ондайлар юк. Хәзер мен бер вакыт карам, Зөлфияның бер туган кустыгы армиянан кайтырга тиешне. Ул Рустамдын ботинканы күрделәр, и матур гына онан Хырамыгыт, кайдан алдың ондай туфли? Ул кием нитәйне һатып алып бирде. Рустам әйтте, это мне мамочка купила. И мен аптырап калдым, нисегендә мамочка? Ул җигет шулай итеп, и бер вакыт опять дә Фәридә апай концерттан һуң инәләр теге, замечаниелар әйтә теге гримерныйга. Рустамга әләмәкә әйтәйне, был бер вакыт матур итеп татарса өндәшкәне. Мен опять телен белә, не белә, шайтып, шунда гына карай башладым. Ярай, Фәридә Кудаш батигасын хуплагандар, кабул иткәндәр. Мамочка кабул иттеме Зөлфия Кудашеваны? О, Рустамдан әсәйенлек мине яратты. Ул Рустам миңа булай әйтте. Һин мына теге иң мөһим әсәймә һин охшайың, һеңлемә охшайың. Һин минең әнкәйемә охшарга тиешең. Оның әнкәй булгайны бабушкаһы, это его мама бабушка, она главарь была. Безнең өйдә яшәгән, асан кашан. Шунан. Шул өләсәйгә охшаһаң гыт ни була. И вот бер апкайтты мине. Рустамдан әсәй белән ул безне кинога сакырды, театрга йөрү төшәт таныштык. Өйгә килгәндә сакырдылар. И өләсәйе мин ишеккә никкәйнем бер өләсәй акъяллы килгән шәйтеп караныла. Азак ишектәсе мен әлдә мен онда башкортча өндәшкәнмен икән. Һаумагы тинемдән итеп, Рустамды мөмкинме сакырга дигән ошат караныла. Хәзер тинлә китте. Рустам килеп сыкты. Әйдә өйгә, мин куркам, уже куркайным өләсәйдән. Уларны частный өйне, ана Красинала. Хәзер баксала, алмалар миңа дип, әйдә инде ягыр кинмәйм. Киендеп сыкты, хәзер китеп бара и көлә. Не көләң тимендә. Мин гит әнкәйгә әйттем бит. Әнкәй күрдеңме, бу мине яраткан кызым дип әйтәм инде. Ышанымы сиңа дип әйтә. Әнкәй әйтә. Әллә бик иш китмәне. Дип.
Безнең өсөн ул бик тә филармония өсендә, безнең артистлар өсендә ул бик ней була торгайны, менә күңелгә рәхәтлек бирә торгайны. Ижады нейләр безнең күп кенә булдылар бит инде, шулай гаиләләр. Менә Гөлсем Хәбибуллина белән Петюшкиндар бит инде, Фәрида апа, Гайсин, аннан Мәгъфирә апайлар бит инде, Голов менән. Ошамаса, ул бер кашан әйтмәйсең. Әйтмәй ул, Юк. Ул просто карый да и китә. Бер-береңне беләсең бит инде. Кем ашык, кем нәрсә, кемгә нинди уе бар, кемгә нинди теләге бар. Рустам ул шундый тәртипле, әдәпле, акыллы, үзенә кирәген белеп, вот, Söyledi. Altın fikir ettiğim. Hem bana kuptersin ise intervyu tığınağın da büteri hıro bire. Niyesin Zülfiye Kudaşova, şul tıkıntlarınken Feyzi Gaskarov ansanına birge. Bana bugün biri hem kilmey. Min iştem ki yaptı. Bana kanagat bulduk bana oşu 2 yıl neyse kupun beynigen. Nime bir de şu ansambl edilge? Nime gerek buldu ol? Ансамбль миңа бөтә яктан öğretti. Техника ягынан, актерский ягынан да, и коллективта нисек биргә, нисек үзеңдә интеллект мен унда не тәйнем. Ансамбль. Ансамбль. Мин башта не килеп не күренәйнем теге, отличаться итәйнем, мине килеп öğrettiler. Телевидение, һеҙҙең шул тиклем күп бейеүҙәр бит инде. Һәм мына Қарай тұрған, мұқылан тұрған, бізде бар Зульфия Кудашева, Мәскәүдә бар Лилия Сабитова, бейі бітінде, шынды бейі сұлы тұрған етігіде мекен? Аэробика, ритмика бойынса. Біз бір конкурста бірге как раз қатнаштық. Һәм шул тиклем тіреттігім, Лилия Сабитова көк, Зульфия Кудашева сыққыны Мәскәүдән көрәттіндер деп, менің қиял бола тұрған шындай. Біләһәгіз ме? Эстрада бары-бар һеҙҙе бәхет еткән. Конечно, дөрөс. Зөлфия тырыш бит ул, нақышмалы. Аның репертуары нисә һин беренселәрдән булып, менә элек бер вакытта ла бейүселәрнең, эстрада бейүселәренең сольный концерттары булмай торгайны. Менә беренселәрдән булып Зөлфия ошондай шәхсән. Николай Осипов белән бергә. Николай Осиповна бер жатташ булдыгы бит. Мин дә шуны өстәп, беренсе уларның менә сольный шәхсән концерттары булды. Онан һуң уже бейүселәр безгә карап, алар бейүселәргә күпләренә улар булды, үрнәк булып калдылар. Әле Фәйзи Әдәмович Гаскаровтың ансамблендә калмаганыгызга без куанабыз дип әйтәбез дә, ул Зульфия Идрисовна Гаскаровтың ансамблендә калһа, ул шәхес булып калыр иде. Тормыштагы мөнәсәбәтләре, гаиләләге мөнәсәбәтләре сәхнәгә сыга торган. Без куана торган. Мәйтәм буларның гаиләһе сынлап та ижатташ кына дус түгел, аларның мөхәббәт менән сыналган. Һәм мин беләм күп бейүләренең, Зульфия апайның күп бейүләренең көйләренең авторы Рөстәм Иднәй, композитор. Һәм шул бейүләрнең уңышы бәлки нидән дә торгандыр инде, көйләрдән дә торгандыр инде. Шуны өстәп әйтергә теләйем, менә әле репертуар дип әйттегез бит инде. Ул репертуар ысынлап та Зульфия Идрисовнаның репертуарына киһәң, бер бейүселә ондай репертуарга бәхет тимәгән. Ул ике отделениела концерт куерлык, аның репертуары һәм бер касанда армай. Бейү сәнгатендә бит ул үзеңнең тормыш иптәшеңдән тыш, үзеңнең балетмейстерыңды табу кирәк. Угала бәхетле Зульфия Идрисовна, угала бәхетле, чөнки аның янмышында әле әйттегез, Магазова булды тинегә әйбәт. Беренчеләрдән булып Нагаева, Рифка Битов, Нагаева, шунан Саттаров булды. Саттаров әлбәттә күп өлеш алды. Оның бейүләре күп дәрәҗәләргә күтәрде. Аныһына ла без шаһитбыз. Икенченнән ул балетмейстердің дәрәҗәһен күтәргән бейүсе. Әдерек кенә менә әдерлеге булһа, әдерек шундай бер менеджер булһа, менә әйттем бит Лилия Сабитова, шулык Владимир Шубарин, бейүле бар, әлбәттә Мәхмүт Исәнбаев. Бейеу батшаһы, уның битендә Кояш батшаһы дигән бейеүе, уның хәрәкәтләренең кулдары тулкынлы һәм улар өчен махсус көйдерелгән бит. Мәхмүт Исәнбаев бит һеҙҙең ижадҡа ғашиҡ булған кеше. Мин иҫемдә
яшьлек вакытында ул һеҙҙе залдан бына Зөлфия Ҡудашева тип һеҙҙе алҡышлаған хәтерләйем Өфөгә килгәнендә уның. Эйе. Бына нисек һеҙҙе шул яратты ул? Һеҙҙе ҡайын күрҙе ул? О, а беҙ конкурска барғайныҡ, всесоюзный фестиваль эстрадного танца, беҙ Рөстәм менән бергә булдык. Унда ул отдельный ул тема һөйләргә ҡыҙыҡ. Иң беренче без сене белән ул как раз жюрида булган иде. 77 год. Аңлашылды. Ул анда безне уже күреп калды, и даже безнең, чтобы безгә бирсеннәр это премию, как определенную. Лили Сабитова шунда тоже катнашкан, ул беренче урын алды. Ул алды беренче урын. А беҙ ике турда үттек, ну өсөнсөгә үтмәнек. Башҡортостанды яратайны, Гаскаров китеп әйтәйне, Гаскарятов әйтәйне, Гөлшәт әйтәйне ул. Башҡортостанды ныҡ яратайны. Онда поднослар белән бейгәндә ул үҙе исем ҡушты башкирский сувениртер гала концертта. Когда уже слушаешь настоящую музыку, баяны, аккордеоны, вот, знаете, душу закрадывается, это слезу выбивает. По-настоящему, понимаете, по-настоящему. Вот инструменты. Вот синтезатор я играл, да, синтезатор это что? Это электроника, там нет настоящих звуков. А, допустим, те же инструменты натуральные, фортепиано, скрипка, курай, там есть обертона, они звуки живые в том же баяне. Вот они живут, и в наших душах живут они. Вот так где-то. Һәм тағы ла бына әйттек бит инде шул тиклем бай репертуар. Бүген бына шәрик ҡыҙҙарының бейеүҙәре шул тиклем модала. Уны олигарх та ярата, батшалар, хандар, шейхтар, ябай һалдат та ярата. Һәм заманында бит Зөлфия Ҡудашева была королевой восточных танцев. Была. Но были приглашения, контракты. Вы? Контракты я не знаю. Были. Нет, Были приглашения, скажем так. Приглашения какие-то были, да. Приглашали, но Рустам менән һөйләшеп, нитеп барманы. Просто. Әммә һеҙ беренсе бейенегеҙ, шулай бит инде, һәм килешле итеп бейенегеҙ. Шида Яруллина ҡуйғайны. Ул бейеүҙе, сөнки ул Бахорда элек бейеп, ансамбльгә күсте бит инде. Ундай бейеүләре, уның мына Хорезмский, ул алып килгән булган. И шул, уның костюмы бар ине, костюмерныйда, ул миңа бейеүҙе һалдыла, и шул костюмда бейгән.
أيام جاية لنا Ул бит әле балалар менән күпме менә инвалид балалар менән шул тиклем күп бөтә йөрәген, бөтен үзенең менә күңелендә булган иң менә бөтен хисләрен ошо балаларга биргән Зөлфия бит әле ул күпме нисә ел һин онда эшләнең әле ул 11-нче елда 11-нче елга хәтта эшләнем дә филармонияла үзем просто Теләнегез һәм балалар. Онда 56 яшыны бейвергәйм дум улай озак беймәләр үзем сыгып киттем. И балалар белән тегем с ограниченными возможностями детьми 5 ел уларда бейттем инде. 2 ел Дёмала школа искусства, онда уже нормальный балалар. Шөгыльләнде. И һәм күпме менә бейүселәргә һин бит әле бейү куйган. Байыкта һинең бейүләрең бит әле урыннар алган. Менә һин бит әле бейү дә куйысы. Гран-прилар. Бейүсе генә түгелһең. Шуңа күрә Урында тормый. Нәзифә жавабын әйтеп куйды бит инде. Бөтә әле алда. Юккаган бана ошо имиш түгел бит инде. Мин уйлыйм, касында булһа Зөлфия Кудаша барыр Японияган истегәндә бана ул охшаган япон стилендә. Әйтергәндә бана модели бар бит инде Йоджи Мамото. Бана уның модели күк. Безнең стиль имиш килешкән. Бана мөгаен Япония килешәдер һәм бана юккаган әйтмәдек бит инде. Рокер, битламан һәм Зөлфия Кудашның тормышында ла башына яңа офык, ижад офыгы, ижад тулкыны, ритм, джаз быюы. Бана Пина Бауш куганда быйра. Шулай бит инде. Сильвия Гиллем это будет случиться, потому что она уже готова к джазовым танцам. First time, isn't it? Like a rabbit. Don't move so fast. Don't move so fast. Biz Kutlayбыз, тәбрикләйбез һәм һезгә һәр вакытында яшьлек, иҗат яшьлеге, катын-кыз яшьлеге һәм гомерлек мөхәббәт. Һез искиткес бәхетле кеше, һезгә мул тормыш, хавсәламәт тормыш теләйбез һәм һәр вакыт безнең Зөлфия, безнең башкорт сувениры, безнең хазина булып калыгыз, яме? Рәхмәт сезгә.
Thank you.